Башкорт халкына яшәү рухы биргән йолаларның береһе ил тарихын, ырыу шәҗәрәһен белү. Миякә районы Елдәр авылында яшәгән тарихи хәтер көсле. Акыллы, булдыклы, укымышлы шәхестәрнең һүзе яшь буынның йөрәгенә май булып ягыла. Халыктың күңел яраларын давалай, киләсәгенә өмет уята. Минем инәй мәрхүм әйтә торганы Ашлыкүлдән килгән икән иш бабай, берсе Шотман, берсе Сатый карт булган икән, менә Шотман авылы, Сатый авылы бар икән. Мин бер нәрсәне генә беләм, әз генә элек ишеткәнем бар, менә безгә күренеп торган анау Рахилә Таваста дип йөртәләр. Безнең Җилдәр авылының тарихы шуннан башланган дип ишеткәнем бар менә мин. Шунда кайдандыр элек килеп утырганнар, Җилдәр исеме дә шуннан калган имеш диләр. Сөзәрәне үзебездән илгәре яшәгән ата-бабалар дип кенә аңлыйбыз, бүтәнчә менән берничек әйтә алмыйм. Бабайлар сөйләве буенча, минем үз колагым белән ишетеп, анда магнитофонда яздырып алырга нык хәтерле бабай инде тегүче районда тегүчеләрне укытып, менә шул Миспромны оештырган бабай сөйләде. Шәрипов Мөхәммәтҗан бабай. Асылыкүлдән килеп, шушында урнашканнар. Ермат исемле кеше урнашкан беренче килеп дип, менә шулай дип сөйләгән. Шуннан Кем исемле? Ермат. Шулай дип тизеп, һәрбер буынны менә шулай дип әлеге көнгә хәтле шундай шуның улы дип сөйләдер инде. Җилдәрнең таякларына аярлыкка маллары төшкәч, веноздан булып, монда төшкәннәр, монда таралып киткәннәр инде. Менә төп Җилдәр бабай исеме Җилдәр булган инде аның. Халыкның исеме шундый булган бит. Тегесе Җилдәр булган, монысы Шатман булган, берсе Исламгол булган, менә шул туганнары таралып киткәннәр инде. Кешедән калган не бу исем. Елдәр авылында Бөек Ватан һугышы һәм хезмәт ветераннары бернисә генә кеше калган. Илде хаклау, аякка бастыру, яшь буынны укыту һәм бүген динде тергезү миссиясында йөкмәгән гаҗәеп нык буын был. Башта килеп тикшереп, карап киткәләр икән, күз салып килгән бер туган бабайлар шушында утырга истәпләгәннәр ди. Ашлыкүлдән килгән. Ашлыкүл дип әтәйләр сөйләләр, Ашлыкүлдән дип. Башкортлар килеп утырган. Башкортлар мал белән. Алар булганнар аны бигенен ягына тегендә. Югарыда маллары гел монда төшкән, маллары гел монда төшкән. Аптырап үзләре күчеп, абзарсыз нисез менә монда тирән яр ни бар бит. Йөде буенда. Шунда терма белә яшәгәннәр. Әле һаман аның тиресен авыллар аладыр. Кирәк кайы башына салдырга тегетәргә бу итәргә тегендә иске тирес юк бит. Моннан тиреслектән килеп алалар. Ул күнгә әйләнеп беткәндер инде бит, тупрак. Шул әйләнеп беткән инде. Монда яр астында яшәгәннәр башта. Бу як Җилдәр, анда тау эчендәрәге булган. Шуннан безнең шул бер нәсел инде ул күчеп якка килеп утыргачтан әкренләп мин белгәндә дә бу якка киләләр әле тегендә бетмәгән халык. Менә шул. Әллә ни юк анда. Мин белгәчтән әле тегендә сулу буенда фундamenтлары бар урыннары. Танаган кешеләр теге кабер ташларыннан укый алган кешеләр, шул Шомалилар Җилдәр авылында кайчан кеше үлә башлаган, теге ташка язылган. Ул заманнарда битен әйбәт барган булган, теге обязательно башында таш язылган булган. Бу язылмау заманнары сугыш вакыты булды. Тарихны күбрәк менә зыяратлар саклый иделәр һәр заманда.
кызыксынучан әдәмием бәләкәй чакта. Әти мәрхүм минем тоже бик развитый, бик ни кеше, сәләтле. Укымышлыгы юк. 3 класс аның церковно-приходское образование. Ләкин ул шуңа карамастан сугышка хәтлектә бухгалтерия исәп эшендә эшләгән. И сугыштан аны насилка белән кайтканнар, бер аягы, бер кулы юк. Гел насилка белән эшкә йөрткәннәр. Кешеләр юк. 3 колхозга балансовый отчет төзеп йөргән ул дин буйларында. Дин буйларында даже монда гына түгел. Ә мин уже яхшы беләм, үзебезнең колхозда бухгалтер булып эшләгән, счетовод бухгалтер. Вот. Ул миңа сөйлидер инде. Мин кызыксынам, сораулар бирәм. Менә мин әле внукларыма тоже шулай. Алар миңа сораулар бирә, мин бер вакытта аларга төпле җавап бирмичә калдырган юк. Вот ул да миңа шулай сөйлидер. Менә шу тарихлар турында ул шулай әйтәдер. Ул уже теге минем картатайның атасын яхшы белгән кеше, шуның куластында үскән ул яңадан. Ул сөйләгән, без биләр нәселеннән дип, биләр затыннан дип. Мин аны биләрнең нәрсә икәнен белмидем. Ул нык зур бай, абруйлы, грамоталы, состоятельный дип атала әле менә шундый кешеләр булган. Алар нык зур үзләренең влияниесен иметкәннәр, даже управление государством шундый кешеләр булганнар, биләр. Вот. Ана Канзафар бит турында мин әтидән ишеткән бар. Ул сезгә бер зат икәнен. Ләкин ул Курбан Гали карттан соң гына түгел. Аннан соң 1-2 буын бардыр әле даже до этого. 17-нче буынга гае даже. Вот шулай. Ну, шул заттан дип әйткәнен нык яхшы беләм. Киләчәк буыннар өчен бу шәҗәрәне белү нык әйбәт. Алар бар да менә яшь минем внукларым нык кызыксыналар аның белән. Моның белән генә канәгать түгелләр. Тагын да күбрәк белергә тырышалар. Менә безнең Курбановлар нәселе нык күп монда. Шатман авылында алар чыгышлары белән бөтен менә шулай бер-берсе белән бәйләнештәләр. Вот. Аның улы менә минем фамилия Валид карт булган. Ул нык хәлле крестьян булган. Умартачы, төпсә умарталар, солок битне башкача. Шуны асраганнар. Малчылык, аучылык белән шөгыльләнгән, умартачылык белән. Һәм шул вак хуҗалык инде. Алар нык байып та китмәгәннәр, хәлле крестьяннар булганнар инде алар. Ана ул картлар шөтки белгәндер инде ул. Алар үзләренең менә яшәгәннәрен сөйлиләр. Ну, безнең авылда бит инде бик көчле боярлар булмаган ул. Средний. Основной шул яланчылык белән иген үстергәннәр, мал асраганнар инде. Безнең якта инде ул берәү булган. Ул гел үз кеше белән. Теге якта да 1-2 кеше булган инде, 2 җилдәр бит инде. Революциягә хәтле әйбәт яшәгәннәр. Нисек әйбәт яшәгәннәр, ни өчен? Бай гел эшләгәннәр. Ул бит шабатасында салып йокламыйдыр дип куялар. Эшләйдер иде шул хәтле. Мал карый, атлары шәп, җирне әйбәт эшкәртә, ашылган кубаладыр дип. Мин белгәндә Җилдәр авылында барлыгы указ алырга укыган кешеләр 3 булган. Әтиләрнең сүзендә, аларны үзләрендә беләм әлбәт. Карганда укып кайткан 3 указдан муллага әзерләп, диплом алып кайткан кешеләр булган. Ихсан Зәки агай, Тәкиевич, Яппаров, Кабир, Сәлимов, Габдрахим, алар указ алып кайткан. Шуннан бит инде революция булгач, сугыш чыгып китә. Булар бит сугышка китәләр. Алар üçесе дә сугыштан да исә кайттылар. Булар бит укымышлы кеше булган инде. Менә Зәки агайны сөйләйдер. Мин бәләкәйрәгем дип шән шабадырым инде алар белән. Алар да шабадырым. Владивостокта хезмәт иттем ди. Округтан 5 татарлары җыеп намаз укытадырым ди. Ул зур эш бит инде. Җилләрдән чыккан кеше. Округ. Bütün Vladivostok okrugundan җыйып. Шуннан башланды ди. Икенче bütün дөнья сугышы чыкты да ди. Мин алып киттеләр Герман сугышына ди. Менә нинди укымышлы кеше булган. Ул бит әле чыгыш ягыннан бер крестьян баласы. Әтегеләрнең инде ата-аналары хәлле булган. Булар бит хәлле дә түгел. Укыган, баш булган. Бөек Ватан һугышы ветераны Габдрафик Олатай Рәхимовка быел 103 яшь тулган.
Елдәр ауылының аҡһаҡалы Ғабдрафиҡ бабайҙың хәтере яҡшы, фекере асыҡ. Мен белгәндә Зәки Мулла Ғабитов, Зәки дигән кеше муллайы. Бәләкәйҙән мин 6-7 яштан уҡый башладым бит инде. Шунан муллалыҡҡа уҡыдым. Башта 2 йыл жилдәрнең үзендә уҡыдыҡ, ана менә үҙ тамаҡҡа барған. Яба торған ваҡытлар инде школларны яптылар. Жилдәр ауылында Рахимовлар яшей, әле Жилдәр ауылында Рахимовлар бик сәләтле семья. Сыңлы сәнғәткә, вообще мәдәниәткә сәләтле кеше. И ул нәселдә бик күп муллалар әлеге вакытта хәтим. Әлеге вакытта хәтим, мына и даже мына Рәис абый мына аның әлеге вакытта ул мулла булып йөри. Нәселдә һәрбер нәселдә 1-2 кеше мына шушында мулла. Мына ул Мөхәммәд Рахим үзе үк алды узной мулла. Мына аның улы Хабибулла тоже указной мулла була. Сарманайда эшләп үткән. И шулай итеп мына һәрбер нәселдә килә. Бик зур нәсел, безнең нәсел зур булган инде шул муллалар 6 брат булган, 6 братның өчесе мулла булганнар инде участковой. Кайларда Сарманайда булган берсе. Особо отличницы Сарманайда булган. Ну, мына шушы беренче тәүге бөтен дөнья сугышыннан соң гражданнар сугышы башланып китеп, эпидемиялар, бөтен нәрсәләр, аларның бөтен ниләрне безнең нык разрушать иткән, җимергеч удар ясаган бөтенесен. Мына Картатайдан торып калганнар инде, мына минем абыйның әнисе, минем әти, шуннан тагы 2 апасы, шуннан бер энесе, мына шушы безнең мына күренгән горизонтның артында Бурлытау дигән тау бар. Шунда детский приют булган. Әтинең энесе шунда йөргән булган. Ачлыктан үлмәсен өчен балаларын шунда тотканнар. Ул шуннан кайтканын кайда, буранда кайтып киткәндә өйгә кайтам дип адашып үлгән. Мына шулай итеп алар әти бер үзе торып калган ятим. Башкортостан дип киткән чакта без беренче мобилизация белән киттек. 21 июль көнне Миякадан киттек. Тәү атлар белән, бричкалар белән, авыл сайын былай гөпірт сугыш чыккан дип барсында кумадылар. Иске елдәрдән 4 киттек. Әр елдан башлап Берлин, Америкага катышканчы бардык. Балтик диңгезе дибез, Балтик диңгезе белән Каса арасы, Каса дигәне Балтиктан аерылып чыккан бер җырым. Җырым түгел инде, тоже диңгез. Но ул нигә килеп бетәшкән, агып китмәй. Диңгез барыбер шул аралардан Америкага барып катышканчы бардык. Анан инде Америка килде тегеннән. Бетте бу Балтик ягында сугыш бер участка гына кайдадыр калган янсына без бармадык инде. Безне яңадан монда Кытай сугыш башлады бит. Кытайга әзерли башлагачтан бер 10-15 көн уйнаткачтан безне яңадан без Балтик диңгезе карамагына Восточный Пруссия карамагына восстановление город дип торып калдык инде безнең особо батальон бит, саперный, инженерный, особо прорывающий батальоны. Кем уйлай инде 100 яшькә етермен дә ише хорарлар дип шуны әйбе. Туган мен аны дөресен әйткәндә 100 яшькә җитүне аны башка да китермәгән инде. Сугышта нишләп калмадым икән дип әле аптырап йөрим. 5 тапкыр ранен булып аяктан җыгылмадым, строен ташламадым. Часымны ташлап китәсем килмәде.
Аяқтан пөллер өткен уақытларында да шуынан кетесім келмеді. Башқа жерге барсам яшай алмам кебек болдым. Кішілер чак қана бармағына мынау айтып бармағын өйсе де, яһедіре кетуіні қарай тұрғаннар ие. Менің кетесім келмеді. Үҙегеҙҙең шәстән. Әйе, үзімнің шасымнан кетесім келмеді. Лелияны прорабайтып ебәріп, өзі біз тилға қала тұрған ек. Вояжға кете, біз онан қалдық енді. Минировать етесің, разминировать етесің, түгі кәлөші темір шыбықларын кисесің, сеткілеріні кисесің, сеткіге нелер тоқлар ебәрелер, оясқа өтіп кете башласа, біз артқара қолауыз енді. Башта гүл передабайда екі арада бұла. Аны сөйле бітіріп бұлырлықты ол енді соғыш бейтол. Ҡасан ҡайттығыҙ әле һуғыштан? Соғыштан 26 ноябрь. 26 ноябрьда қайттым. 11-нда тігінен қозғалдық Германиядан. Меніскеде тоқтатып мұн шағырттырыр енді біздің қайтқан шағында. Соннан қайта сол уақыт еттейінді. Екі шағын білін қайттық Башкирия халқы. Аны сана бітерлік түгіл. Миякә районы Елдәр ауылынан Бөйөк Ватан һуғышына 7 ҡыҙ етә. Ҡаты яуҙар үтеп, ҡыҙҙар 7-һе лә иҫән ҡайта. Хәжәр Әйүпова, Роза Ғабитова, Ямал Хәмиҙуллина, Тәүзиха Әминева, Рәхилә Ибраһимова, Суфия Табаева, Разия Шәриповаларҙың яҡты иҫтәлеге бөгөндә йәшәй.
Тыуған яҡ тарихын өйрәнеү музейы Елдәр ауылының мәҙәниәт йортонда урынлашҡан. Елдәр ауыл музейын легендар уҡытыусы Сәхиулла Сәйфулла улы Хөсәйенов ойоштора. Ауылдың һуғышсан үткәне, данлы хеҙмәт юлы, танылған ул ҡыҙҙарының исемдәре бында урын алған. Ул Сәхиулла Сәйфулла улы Хөсәйеновтың ауылдаштарына аманаты. Миәкә районында ғына түгел, Башҡортостанда иң бай мәғлүмәтле тарихи мәҙәни усаҡтарҙың береһе. Һәр бер ауылның үзенең геройлары була, һәр бер дәүернең үзенең геройлары була. Менә шул безнең авылда да инде һәр бер дәүердә нинди җәмғиәттә булса да үзенең тырыш хезмәтчеләре, аларның тормышын сүрәтләгән бер нокта, бер урын, һәр бер фото, һәр бер кешенең йөзе, аның эшләгән эшләре бу балаларга киләчәк буынга зур тәрбия. Моны оештырган кешегә инде без ихтирамлы, зур авторитетлы укытучыбыз менә шу Сәхиулла Хөсәйенов. Сахи Сайфуллович. Мына аның нәселе, мына Ибрагим Абдрашид абзыйга барып таша, мына аның уллары Салават Ирек Илгиз Сахи абзыйның 3 улы бар битендә. Балалар алдында да, халык алдында да менә шундый зур истәлеген калдырды инде. Киләчәк буынга тарихны күрергә мөмкинчелек бар. Монда язучылар, укытучылар, төрле һөнәр ияләре, җир, башпавит дип атала бит инде. Җирләрнең сыйфатын үрәнеп, киләчәктә менә шул уңышны арттыру үстендә эшләп, авыл хуҗалыгын үстерү үстендә эшләгән кешеләрнең берсе менә шул безгә иң кыйммәтле кеше, менә шу әйтерем Ибрахим Валиәхмитовичны. Ул инде шунда крестьян семьясында туып, авылда туып, үз өстендә эшләп, чыгып китеп, Иракларда, үз вакытында ул Кытайда да яши, шунда белем ала, укыта да белем дә ала, шуннан менә шулай итеп үз өстендә эшләп, аңа ярдәм итүче булмый, үзе күтәрелеп, үзе укып, менә шундай кешеләр. Кайсыякка карасаң да, барысы да мактауга лаеклы зур кешеләр. Каннан килә бит. Каннан килә. 100 ел элек ничек эшләгән булса, аның балалары әлеге көндә шулай эшлиләр. Алар начар эшли белми. Менә шундый ул каннан килә, нәселдән килә, тәрбиядән килә. Буыннан буынга осталыгы, тырышлыгы һәр бер гаиләдә бирелеп килә. Менә инде бу музейда шуларның чагышы, тырышып ана шуны Сәхиулла абзый күп итеп эшләсеннәр. Указной мулла булган тоже Хабибулла абзый. Әйтергә кирәк, безнең авылда 2 мәчет булган, 2 училище булган уже 1816 елны зур авыл бит инде. И муллалар күп булган, азанчылар, муллалар, дин кешеләре. Менә аның булган 10 малае. 10 малае ниде? И күбесе менә таралган, менә да кушылып бетмәгән. Шушы күп нәсел Шәрифяновлар, Зинатуллиннар, Хабибуллиннар менә шушы авылда әлеге вакытта яши. Бик күп олы кешеләр, укытучылар. Безнең Рәсим абый менә шул нәселдән гомер буе писатель булып эшләгән кеше, монда бик данлы кеше. Тарихын белмәгәннең киләчәге юк дигән әйтем бар бит инде. Шулай була торгандыр инде. Киләчәккә омтылышы булган кеше тарих белән кызыксына. Бүгеннән сүнеп юкка чыга торган ул тарих та кирәкми, аңа киләчәге дә кирәкми. Рауил Вәлитовтың урманы тоғрылык һәм уңганлык үрнәге. Авылды ямләп, йөҙәр йылдар тораса. Бүйек җиңүнең 30 еллыгы. Шул елны әтине югалттым. Именно шунда гына астагы урманны утырта башладым. Ана шуннан китте инде ул. Аннан соң минем балалар дөньяга туа башлады. Алар хөрмәтенә, аннан внуклар, аннан әтинең 10 еллыгы. Менә шулай һәр берсенә агач бар. Мин аларны бик яхшы беләм. Мин аларны васыят итеп калдырачакмын, менә шулай белегез дип. Алар беләләр аны барсы да. Монда исемсез агач юк. Менә шул. Аны һәр елны яңартырга кирәк, һәр елны нәрсә дә булса эшләргә кирәк шунда. Шатмантамак авылы Өйәде елгаһы буйлап Елдәр авылына 3-4 сакрымда гына ята. Бөек Ватан һугышында Шатмантамак авылынан 340 кеше катнашкан. Мәктәп музейында һугыш ветерандарына арналган стенд, майор Әсхәт Бәшировтың хәрби киемдәре, Сөббөх Зинатуллиндың фронттан урап кайткан гармоны тора. Фронтка киткәнсе яланда ятып, сабан сырып, көне-төне эш күрәм диләре инде. Элек машина фәлән юк бит инде ул. Аны теге бабагрейка күлтә бәйләп, аны өскәрткә җыеп,
аны яңадан сыңына бала тилкіла бастырып, аны аксунға от біла ташып, сондай ауыр вақытлар болды енді. Фронттың бек усар жерінде болдық енді, Волхов фронтында. 18 алдылар енді, 18 тұруға толмаған енді. Сельсоветте учет қалған шағында 29-23 бар шу Шатпан ауылында. Шулардан мына екеу қалдық. Бағансы мия қарағанда 2 айға яшырак генетик деген хайбылайын. Шушы Шатпаннан кеткен егенде Қарасуға Мил деген бір жігіт бар мия кәдәштәді. Шуны Балахметов, Ярый, Құрбанов, Нұрлығаян деген. Соғыштағылар соғышта көрді, мұндағылар мұнда. Біз 32-ші жылғы соғыш вақытында 43-44-ші жылларда біз үгіз жегіп салам ташадық, пішен ташадық. Қышқылықларда ашлық тараталары ибірінше қопшық білән шөплейбіз, үстелдеге таратып шөплейбіз де, шөбінде айырып өлшеп алалар, ашлығында айырып өлшеп алалар. Что бөрді кәммесін енді. Мен бәлеке вақытта соғыш башлана сәбәпле бик күп мехнәтләр күрергә туры килде. Укуда бик эләкмәде. Без менә шу тауның теге ягында урман бар иде. Шуннан утын ташыйлар бәлеке чана белән күтәреп, анда да лесниклар эләктереп, чаналарны ватып, балталарны алып, итлей торганнар иде. Волхов фронтында булдык инде, Ленинград карында. Без Аллага тапшырган инде. Кайчан Алладан вакыт җитә шунда. Зур сушилка ясадылар. Ул сушилканың астына утынны бүтән көйгә тыгып ягалар иде. Безне шунда булгатырга җибәрәләр. Без булгатып торабыз, ашлыкны түгеп, алып торучысы да бар шунда күмәк инде без булгатып кип торабыз. Мин үзем хәтсез вакытлар балтырган да пешердем әле саванчыларга. Онны кошыклап кына балтырганга сөйләп шулай итеп ашаттым инде. Ондагы күргәннәр инде безнең күп күргәннәр күп бит инде ул. Сугыш вакытының ашы язмышын. Шуннан төнгөлөкләрдә колесниның күзләре ватыла да, колесның алдыннан фонар тотып йөгерәбез хәзер колеснига юл күрсәтеп. Колесный трактор. Колесный трактор. Шуның алдыннан фонар тотып йөгерәбез, тотып. Алмашлап инде зур пуляны урап чыгасың. Әле менә язгылыкта кар ачылып килә, әле бер кем дә күренми анда. Без инде уже азрак карашылап ачылган җир була башласа, ялана булуга карамастан чыгадыр инде. Кака дигән безнең үлән яраткан үләнебез. Ул безне коткарадыр ачлыктан. Аннан балтырган, кузгалак. Алар белән бер төрле тукланып үтүгә уже җиләк, җир җиләкләре җитешәдер. Шулар белән туклана торган инде. Безнең әти 41-нче елны китте дә 46-нчы елны кайтты. Ул пленгә эләгеп калды. 3 бала калдык, зурысы минем. Картинәй, әни ширле булды. 5 семья яшәдек инде. Шундый кыенчылык белән яшәдек инде. Әнием сыйырны бетермәде. Без сөт түштек, шул заманда сөт түштек инде. Бүтән ашаганыбыз шул булды. Ирактан гына командующий фронтны күрдек, Миртисповны. Челябинскіден бары башқұртлар. Башқұртша болды бит инде. Свердловскийга барып, торып чыгардан язга таба жибердиләр. Күзгә таба кайттык инде. Торып чыгардыктан Кокошка дигән ние бар бит инде бер паровоз, бәләкәй паровоз. Рельсләр аның бик зур түгел, шулар рельстән ниләр саладыр, тимер юллар. Күп йөрдек инде без. Свердловскийга бардым, Ишләбегә салагыздык. Шуннан Белоритта урман кистек. 3 ай кышкылыгында кистек инде. Анда 1 кило арыш икмәге белән кипяток бирәләр кайбер көнне. Шуннан Ермолаевка да тагы юл саздык әле Аллагога тавыл буенда. Әзрәк әбиләр ошаткалап җибәрә торганнары. Шулайтып йөрмәгән җирдә калмады инде ул. Хәтсез җирләрдә йөрдек инде.
яшь кенә кигә 47-46 еллар инде алар. Ялан аяк булуға қарамастан шығады енді кешкі ойындарға, топ ойындарына барабыр нендеген ауыр болса да көңіл түшіңкілігіне бит беріліп бармадық енді. Башланды бетінде біздің колхозлар жерлеріне, еліне аяққа бастыру бек нық тырыш болды енді біздің халық. Bütün kişilisini vermişlerdi şimdi. Soğuştan sonra indi. Bizim sistemi zagazirine de işledim. Buna kolxozlardan 1 gram, 1 kilogram açlık kalmıyordur Stalin zamanında buna. Oğlu biteleriydi, Mart ayında Simena vereleriydi. Buna aksiyon degen stansı var bizde. Şu aksiyon stansısından taşıları, dinde köpür yok. Şuna kolxozlar süreşerler de birisi paraturkası var mı, maşinası var mı, tegi dinge çaklı elevatörden taşıy Simena'nı. Bu yakta kütüp tıra, ikinci başına kolxozuna kıyındı. Soğuştan sonra yürüsüğün bitindi. Bu atları yürüye almagan halıklar, belki şana bilen Simena taşıp, yaştırnaşlaytıp, yaşayıp kildik. Armiyaga gitkenşe, 52-nji, 53-nji yıllarda sarıp gittim ben anda. Şundan 54-nji yıllarda sarıklarga kışkılıkta şona bilen, at bilen bundan 10 kilometr turgan Alekseyevka degan avuldan toş etirgan at bilen toş etirgan şu sarıklarga aşarga. Yağadan eyvetlenip gitkeni kolxozlarga vaqtında grafik bilen akça vereleri. Ninden itip işlep primerini belekegine primer uyingde falan da bir yobdar salsan yenisen ne ömeytip saladır bu. Bütün yıl bile birge indi. Buna şu şöyle Yersinkegine Gorbaçevka şu kile bunu kolxoz degeni karşı tarattılar bütün. Yani bizim bu tereden işe bak, ona televizyonda kursateler bitindi. Oğulları bile yokka çıkanlar, buna şunda bal astır ederektiler. Buna sulaytıp, ellerine sevuladılar da bittiler. Etemindim, şunlardan bebayt almağı işleyiz, birge işleyen eyvet bitindi. Indi Hudayım hayırlığına yıllar gelsin indi, illerine tanış bulsun. Bela kazalar kelmesin, tağı soğuşlar bulmasın indi Hudayım. Ol soğuşlarının aşasını köp düşü tatadık bitindi bizgine tөгül. Köpler yetim kaldı, balalar yetim kaldı. Bu balalarga tozalıq, onların turmuşlarında, buna okularında, bişliğe gene okup, tыныш turmuşta, ayaz көк астында yaşavların tiler eden indi. Okugan kişi bir kayda da yuvalıp kalmay, ona işi de tabıla, aşı da tabıla, hem turmuşu da jengil baracak. Tırışıp okuz balalar. Biz Şatman avulundan da eyvet halık yok buna. Şitlerde yürüdüm indim. Akıllı şen halıklar indi ol. Her vakitte de buna soğuş vaktinde de en terdevay kolxozlardan kildiler. Ona ukirine hocadan sıragalıyım. Metem nişe kolxoz kaldı Miyeke rayonunda. İkev kaldı. Şöv diye bakayım. Birisine bakarmalı, birisi jilder, birisi buna bizimle. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Миякә районы Елдәр һәм Шатмантамак авылдарында яшәгән кешеләрҙең күңел байлығы, тормош йәмен табып яшәүҙәре һоҡланғыс. Ветерандарҙың хәтирәләрендә ауыр һынауҙар аша яҡты киләсәккә ынтылған халҡыбыҙҙың һүнмәҫ өмөтө, еңелмәҫ рухы сағыла. Үзгәрешләр булган бит, бына средний школа ачканнар җилдәрдә. Бу якын авылларда юк бит. Шатманда юк, Исламулда юк, Баязитта юк, Шатыйда юк. Bütün бала чагымда килеп укыйдыр бит. Нигә үзгәреш түгелме ни? Халыкка, балаларга билим бирү. Притом монда укытучылар әз булган. Бөтенесен читтән китергәннәр. Табаев, Гариповлар, алар бит Гомировлар безнең халык түгел. Укыттылар, мин белгәндә барыялар. Менә ничек күтәргәннәр, күтәрелгән җилләр. Уфадан булган ана Гариповлар, Азмитов ана җилләр суын буып, бүтән авылны бит сугарган. Яшелчә үстердән, агач утыртырган. Вот нинди грамотный кешеләр булган, килгән булганнар. Азмитовны әлдә сөйлиләр аны. Кул көче белән су китердеп, бакча үстердеп. Теге башлык елларына. Вот нинди тырыш кешеләр булган. Укытучы үзе. Яшьләргә мин шундый киңәш бирәм. Хәзер безнең җитәкчеләр, хөкүмәт башлыклары дип әйтергә инде. Алар нык тырышалар бит инде, бүтән әйберне җайга салырга. Ул бит илләр, дөньялар нык аламага үзгәрде бермәне. Үзгәреп шулай волнообразно килә, дулкын күп. Бер әйбәтләнә, бер аламалана. Вот менә шунда югалмаска кирәк. Ну һәр бер очракта да шушы чыгарган законнар шулар белән бара кирәк, барсы белән дә. Яшәп булмый, кыен, авыр диләр. Бердә авыр түгел, яши бел дисәң. Балаларың җәлеп итәргә кирәк, яхшы итеп. Алар өчен дә бу тәрбияви значение итә торган әйберләр барсы да. Бүтән кешеләр ана шулай эшләдисә, бар эштә җайда булачак. Юнсызлык уйларга ярамый. Ишү, тарту, тегендә монда кешегә зыян итү, нәрсәнер чәлдерү, шуның күп әйберләр булмасын. Ул кем нәрсә, ниндидер бер кызык нәрсә белән заниматься итсен кеше, шөгыльләнсен. Менә шул минем теләк. Борынгыларҙы күберәк беләһегеҙме, әллә бөгөн генә хәтерләһегеҙме? Нәрсә дип үземнең яшәгән дәвремне беләм инде шул. Киләчәген аны Алла белә. Киләчәген Алла белә. Үткәннәрен инде ишеткән кеше бар да белә дигән кебек.